Бер ауру кабинеттан чыгарга өлгерми, икенчесе керә. Табиб Лилия Гарипова һәр кайсын игътибар белән тыңлый, җентекле тикшерү үткәрә. Тулы терелгәнче аларның сәламәтлеген контрольдә тота. Талап буенча бер терапевт 30 кешене кабул итәргә тиеш. Әмма Лилия Гарипованың бу саны шактый артып китә. Чөнки күп кенә аурулар эшендә җаваплылык, пациентларга мөнәсәбәтен белеп, аңа килә. И выслушает, и назначит, и скажет, как лучше. Поэтому нравится она мне. Табиб белән якынрак танышуга безгә бераз гына вакыт бирә алсын өчен ауруларны кабул итү ахырына килдек. Мин Чистайда тудым. Татарстанның бер кечкенә генә шәһәрендә тудым менә. Без инде анда 2 ел, 3 яшьлек чакта без монда күченеп киттек бит инде. Монда бит инде балалар бакчасына җәрдем, мәктәпне бетердем. Соңыннан барыбер Татарстанга кайтып медицина буенча укыдым. Лечебное дело факультетын бетереп, менә кире Магнитка кайттым. Инде менә 30 ел монда эшлим бер урында. Ишле генә түгел, фидакар хезмәт куя, ди Лилия ханым турында аның пациентлары. Менә прием аның сәгате бетте. Мәсәлән, кичке сәгать 5-тә, или кичке сәгать 7-дә. Әле анда утырган кешеләрнең күплеге шушы сәгате үткәчтән дә шушы кешеләрне үткәреп, шуннан соң гына ул кабинетын җабып, өенә кайта. Поликлиникада 4 сәгатьлек кабул итүдән соң аурулар чакыру буенча алар янына өйләр буенча йөри. Анда күпме була, бөтенсен җырып чыгарга кирәк. 20 булса да, 60 булса да йөреп чыгарга кирәк. Ә бит ул табиб булырга уйламаганда, медицинага апалары артыннан киткән. Шундый ук җаваплылык белән һәм уңышлы итеп ул укытучы булып та эшләй алыр иде. 9нчы сыйныфта укыганда Лилия шәһәрдә татар мәдәнияте үзәгенең оешуы турында белә. Адресны табып, милләттәшләре белән аралашу өчен мәдәни оешмага килә. Җитәкче Әдһәм Сафин кызның татарча матур итеп сөйләгәнен ишеткәч, аңа балаларны туган телгә өйрәтергә тәкъдим итә. Укыттым, кечкенә балалар йөриләр. Шуларны укыттым. Шәһәр балалар бакчасында йөреп, рус мәктәбен тәмамлаган Лилия үзенең туган телен белүен шулай аңлата. Мин бит Татарстанда туганмын. 2-3 елны шунда торганмын. Нейрофизиология буенча кечкенә баланың мие шул вакыттан бөтенесен сеңдерә бара. Ул телне сүзен аңламаса да, аның менә башында истә хәтерле калды. Мәктәпкә укырга кергәч бит безнең бит инде 3 айлык каникул була иде. 1 июньнән алып 31 августка кадәр әби бабайга кунакка кайтарылган. Әлки районыннан. Бу традицияны Лилия ханым балаларына да тапшыра. Кызы да, улы да шәһәрнең татар милли мәдәни тормышында актив катнашалар. Чөнки әни шундый, туган мәдәнияткә, туган телнең киләчәгенә битараф түгел. Үз вакытында ул шәһәр радиосында ватандашлары өчен сәламәтлек темасына татар телендә тапшырулар да алып барды. Бу Тыйна ханым шәһәр халкы, дөресрәге балалары өчен дә шактый эш башкарды. Магнитогорск коррекция интернет мәктәбенең кураторлар советы составында булган вакытта ул җирле чиновниклардан инвалид балалар өчен махсус автобус җибәрергә, мәктәпкә асфальт юл салырга һәм әлеге куркыныч чишелештә светофорлар урнаштырырга иреште. Хатын-кыз шулай дип гаиләне тота дип әйтәсең бит инде барыбер менә минем кебек кайтып кермәгән кеше менә мин үзем менә шулай тота алмасам, чөнки минем ирем бар. Менә мин көне бу эштә, ул менә өйдә. Балаларны да карый, ашарга да пешерә. Кем әле эшләтер, 11-гә кадәр эштән 5-тә кайта торган, 11-дә кайта инде менә минем иремә рәхмәт. Люди на самом деле доверяют, верят ей. И вот я полностью здоровье свое, вот я говорю, могу доверить вот этому доктору на 100%. Даже вот если что-то это, я сразу говорю, так я пойду и меня вылечат. Это дорогого стоит. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.